Хазина музейінің милли сәнгать галереясында сугыш һәм тынычлык дигән күргәзмә ачылды. Анда 50-гә якын рәсем картинасы һәм монументаль әсәрләр тәкъдим ителде. Күргәзмәнең төп үзенчәлекләре белән Искәндәр Гыймалтдинов танышты. Күргәзмә 2 тарихи дата. Бөек җиңүнең 75 еллыгына һәм Бөек Ватан сугышы башлануның 80 еллыгына багышланган. Экспозиция хәзерге иҗат эшлекләренең сугыш темасына булган мөнәсәбәтен күрсәтә. Аның турында хәтере һәр гаиләдә диярлек сакланган. Хәрби тематика тарихчылар, сәясәтчеләр, галимнәр, мәдәният эшлекләренең даими игътибар үзәгендә. Сугыш фаҗигасы китергән афәтләр, тынычлыкны саклау безнең хәзерге катлаулы һәм киеренке дөньяда гаять актуаль проблемалар булып тора. Һәм менә шушы тематика, менә шушы проблемалар яшьләрне, рәссамнарны да уратып үтмәде. Әйтергә кирәк, Санкт-Петербург һәм Мәскәү академиялары 100 меңәр кеше рәссамнар хәзерләп тора да, алар бераз гына рәсем эшеннән, сынлы сәнгатьтән читләште дип әйтү дә дөрес булмас. Димәк, менә шушы бу экспозициядагы сугыш һәм солых темасында экспозицияда катнашучыларның яшьләре дә төрле. Авторлар арасында Россиянең халык рәссамы, Россия сәнгать академиясе академигы Александр Быстров һәм аның укучылары Роман Абдуллин, Чермен Гуккаев, Марат Кисаев, Сергей Некрасов. Яшь авторлар һәм аларның җитәкчеләре гомуми максатка ирешү өчен берләшкәннәр. Сугыш темасын безнең илдәге һәр гаиләдә саклана торган тарихи материаллар нигезендә кешелеккә китергән тирән фаҗига буларак яктырталар. Александр Быстровны һәм аның укучыларын әлеге күргәзмәдә бер максат берләштерә. Ул да булса шушы сугышка караталарның мөнәсәбәтләре, сугышның ачысын, төшесен, җиңү шатлыгын, безнең тынычлыкның нинди корбаннар бәрабәренә килүен һәм башка шундый юнәлешләрне үз рәсемнәрендә күрсәтәләр. Күргәзмә сугыш һәм тынычлык дип аталса да, ул Бөек Ватан сугышына түгел, Россия кичергән барлык дәһшәтле сугышларны, барлык тарихи шәхесләрне күрсәтүче күргәзмәдә булып тора. Күргәзмәнең үзенчәлекле девизы язучы Илья Эренбургның сүзләреннән тора. Халыклар өчен сугыш, күз яшьләре һәм кан, халак булган яшьлек һәм кимсетелгән картлык. Сугыш һәм тынычлык дигән күргәзмәнең концепциясендә сугышларның драма сәхнәләре һәм тыныч тормышның вакыйгалары белән тигезләнгән. Менә искитәрлек күргәзмә бара. Безнең бу Питер художниклары, аларның араларында безнең рәссамнар берлегәсеннәр дә бар. Бу искиткеч шундый тирән эштәлекле, мәгънәле һәм инде зур шундый монументаль эшләр алып килгәннәр. Бу безнең Татарстан өчен зур бүләк булып тора. Беренчедән көчле мәктәп, икенчедән фикер тирәнлеге һәм әлбәттә шу фикерне җиткерүче композицияләр эшләнгән көчле алымнар кулланылу. Бу картина күргәзмәне карап чыкканнан соң йөрәкләр актарылып чыга. Монда кешенең психологик характеры, монда безнең тарих үткәнебез монда безнең. Һәм әлбәттә инде бу шушы зал өчен тирән, мәгънәле шундый зур мәртәбәле күргәзмә булып тора. Күргәзмә Санкт-Петербург, Мәскәү, Екатеринбургның берничә мәйданчыгында тәкъдим ителде инде. Хәзер Казанда да ачылды. Күргәзмә 14 августка кадәр эшли. Искәндәр Гыймалтдинов, Дамир Мухаммедханов, Татарстан ялыклары.